Кичке 9-арта эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Газ белән йөрүче кораблар ясала. 2019 года в городе Иннополис. Татарстан җитәкчелеге Газпром белән нинди мөмкинлекләр хакында килеште? Айзат Шаймардан. Бурычлы үлмәс, бурычсыз көн күрмәс. 20 мең олдыен гына начислятся ителгән миңа электроэнергияга. Казанда яшәүче бер пенсионерның коммуналь хезмәтләр өчен 220 мең сум бурычы җыелган. Четерекле мәсьәләне Рәмзилә Гафиятуллина өйрәнде. Заманча җайланмалар, озак вакытлы тәрбия системасы һәм уңайлы мөхит. Biz bu sport bilan kun sayin заниматься итәбез. Арча районында ил күләм проектлар ничек тормышка ашырыла? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Казанга дөнья күләмендә танылган архитекторлар килә. Как мы возьмем самый прогрессивный международный опыт и как мы его будем применять в Татарстане? Республикага алардан нинди файда булачак? Гөлнас Сәйфетдинова белә. Татарстан елгаларында газ белән эшләүче суднолар йөрәячәк. Бүген шундыйларны төзү турында Татарстан Газпром белән өр-яңа килешү төзеде. Бу уңайдан Иннополиста зур киңәшмә бара. Киләсе 3 елда республикада газ ягулы станцияләре саны 9-га артачак. Татарстан учратында Газпромга яңа IT проектлар тәкъдим итәргә әзер. Газлы киләчәк турында тулырак Айзат Шаймарданов. Менә шушындай тракторлардан башлап, җиңел машиналарга кадәр хәзер бүген газга күчә. Республикада инде аларның саны 6 меңнән артып киткән. Билгеле, күпчелеге менә шушындай җиңел машиналар бу республикадагы дәүләт программасы нигезендә метанга күчүче транспортларга кагыла. Татарстанда эшләнгән табигый газ ягулыгы җиһазларын Рөстәм Минеханов Виталий Маркеловка күрсәтә. Бу мобиль компрессор җиһазы. Турбаны ремонтлаганда газ суыртып алып, аны эшли торган башка газ үткәргечкә күчерергә ярдәм итә ул. Газ өлкәсе яңара IT технологияләрен үзләштерә. Иннополис белән хезмәттәшлек тарта. Менә шушы газ турбасындагы теләсә кайсы җитешсезлекне әлеге робот скан аша белергә мөмкин. Бу җиһаз өчен Татарстан IT белгече Рамил Кулиев махсус программа эшләгән. Бу дефектограмма атала. Шул дефектларның рәсеме, турба эчендәге рәсем. Рамил Кулиев Газпром өчен ясалма интеллект өлкәсендә 2 программа яза. Икенчесе торак пунктлардан узучы газ магистраленең куркынычсызлыгы өчен эшләнгән. Менә йортлар янында якын гына газ магистраль үткәндә, ул зур проблемага килә ала. Безнең технология белән без космос съемка буенча бу проблеманы әле килеп чыкканчы табып алабыз. Бүген Газпромда Татарстанда эшләнгән IT проектлар шактый барысы хакында аерым киңәшмәдә сөйләштеләр. Алга таба газ ягулыгы станцияләре 9-га артачак. Быел әлбәттә киләсе елда Зәйнурлатта, 2021 елда Питрәч, Яшелүзән, Югары Осланда һәм Казанда 3 станция төзеләчәк. Мы ставим более амбициозные задачи. Реализации газомоторного топлива до 50 миллионов кубов. Сейчас у нас в этом году в начале было 36, да? Очрашуның нәтиҗәсе беренче килешү. Газ ягы бирүчәк кораб төзергә уйлыйлар. 15 октября 2019 года Әлеге корабны Горький заводы җыячак. Ул Татарстан елгаларында туристик маршрут буйлап йөрер дип көтелә. Созданию первого отечественного судна, который... Бүген имзаланган килешү нигезендә Россиядә табигый газ белән йөрәячәк беренче кораб төзеләчәк. Яшел үзәннәрне тизрәк эшләргә чакырам, чөнки без башка завод белән дә шундый килешү төзедек. Ләкин сез алга китәрсез дип уйлыйм. Ахырдан исә Котлау Татарстанның төп газчысы әле быел Казан Трансгаз җитәкчесе итеп билгеләнгән Рөстәм Госмановның 50 яшьлек юбилее. Аңа газ сәнәгате өлкәсендә мактаулы хезмәткәр исеме бирелде. Иннополистан Айзат Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Салымнарда акча югалтабыз, сәнәгать җитештерү хисабына арттырабыз. Бүген Татарстан Дәүләт Советының профильле комитет утырышында якындагы 3 елга республика бюджетын карадылар. Фәрит Мөхәммәтшин финанс һәм икътисад министрлары чыгышын тыңлады. 2020 елда 3 миллиард сумлык бюджет кытлыгы да көтелә. Шул ук вакытта барлык чыгымның 70%-тан артыгы социаль мәсьәләләрне хәл итүгә тотылачак. Моннан тыш 2020 ел бюджетында узган сайлау кампаниясе барышында алынган мөрәҗәгатьләрне хәл итүдә чагылырга тиеш. Президент Рустам Нургалевич просил меня, чтобы я те 8 с лишним тысяч наказов, предложений наших избирателей, которые мы получили в ходе избирательной кампании 2019 года, какую-то часть увидели бы там в бюджете 2020 года.
Муйыннан әҗәттә, Казанда яшәүче бер пенсионерның коммуналь хезмәт өчен түләп барса да 220 мең сум бурычы җыелган. Дөрес, суд аша аның бер өлешен түләттергәннәр. 50 меңе калган. Апа бу әҗәтне Казанның башкарма комитетыннан каплатмакчы. Сәбәбен фатирның хысыйлаштырылмаган булуы белән аңлата. Ни өчен түләсәң дә бурычың арта соң? Четерекле мәсьәлә турында Рәмзилә Гафиятуллина. 20 мең одыен гына начисляция ителгән миңа электр энергияга. Һәм ай сайын шундый хәлдә юл коммуналь хезмәт өчен бурыч 50 меңгә җиткәч идарәче компания Зәнфира Даминованы судка бирә. Аны түләргә өлгерми тагын бер эш кузгаталар. Монысы буенча Зәнфира апа уңайлы йортка тагын 170 мең сум тиеш. Нәтиҗәдә әҗәте 220 мең сумга җитә. Управляющий компания ул бер нәрсә дә аңлатмый, алар тиз генә барып судка бирделәр. Хисап кагазларындагы башка сыймаслык соннарны идарәче оешма счетчик булмау белән аңлата. Югыйсә аны кую башкарма комитеты шиде Зәнфира апа. Фатир хысыйлаштырылмаган бит. Нәтиҗәдә счетчикны Зәнфира апа 2017 елда үз хисабына куйдырган. Безнең акча юк. Не предусмотрено. Дип ответлар бездә бар. И без аны судка бирдек. Дәгъваны бүген Казанның Вахитов районы судында карадылар. Бу шундый 8нче утырыш. Даже у меня есть нечего было. Это значит называется геноцид. Бурыч аркасында ипигә дә тилмереп яшәгән көннәрем булды ди Зәнфира апа, чөнки суд приставлары качак пенсиясын 100% тотып калган. Хәзер ул түккән акчаларын шәһәр башкарма хакимиятеннән кайтартмакчы. Тип талабы 45 мең сум. Аңа өстәп 10 мең сум компенсация морального вреда. Шуңа тагын өстәп 5 мең исковое заявление язган өчен. Аннан соң 500 сум государственная пошлина, менә шулардан җыела 65 мең. Шәһәр хакимияте бу дәгъва белән килешми. Без аларга бер атна элек бу хәлгә аңлатма бирүне сорап хат юллаган идек. Тик ул чакта да бүген дә мәсьәләгә ачыклык кертергә теләмәделәр. Позиция не окончательна, потому что не уточнены исковые требования надлежащим образом. Әллә ашыгып, әллә дулкынлануыннан урындыгында үзеннән калдырмады. Бу эштә җавап тотучылар күп. Утырышка идарәче компания вәкиле дә чакырылы иде. Наша управляющая компания начисляет все по закону. Коммуналь хезмәтләр өчен исәп-хисап закон нигезендә башкарылды. Ягъни дәгъва бирүче кулланган күләмдә. Может быть, уйлыйлардыр, как неграмотный әбиләр шулай акчаны түләрләр дә, и дальше жизнь продолжается итергә может дип. Таләпләрнең артуына бәйле рәвештә суд утырышны кичектерде. Чираттагысы 7 ноябрьдә узачак. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Заманча технологияләр, озак вакытлы тәрбияләү системасы, өйдән килеп ала торган диспансеризация, демография илкүләм проекты буенча Татарстанның социаль яклау тармагында зур үзгәреш бара. Программаның бигрәк тә пенсионерлар өчен нинди әһәмияткә ия булу турында Арча районы үрнәгендә күрсәттеләр. Мондагы 15 мең өлкән кеше бу яңалыкның файдасын сизәме? Тулырак Рания Абдрахманова. Процедура бүлмәләре бөтен соңгы таләпләргә туры килеп эшләнгән. Психоневрология аурулары өчен төзелә торган корылма Яңа Шүриле авылындагы интернатның 2нче корпусы булачак. Яңа бинада шартлар да заманча диләр. Яңа здание 97 урынга исәпләнгән. Торга сүздә юк, мондагы тора торган условиялар инде бөтен гигиена таләпләренә туры киләчәк. Шуңа белән 50% эшләнде. 61 миллион быелга корылган план. Яңа корпусны киләсе елның августында тапшырырга ниятлиләр. Ул арада Арчаның өлкәннәр һәм инвалидлар йорты-интернатында әби-бабайларны озын гомерле итү юлларын эзлиләр. Әйтик, илкүләм проект буенча саф һавада Скандинавиячә йөрү каралган. Без менә бу спорт белән көн сайын занимация итәбез. Условия ярый, условиялар. Аша ягы җәйбәт. Җәйбәт ашаталар шифтәнез. Муншат насаен. Проект буенча озак вакытлы тәрбия системасы кысаларында концертлар куялар. Волонтерлар моның хәтлек дәрәҗәдә эш бармый. Волонтерлар яшьләр, яшь энергия, олы кешегә бит аларга внимание кирәк. Мәрхәмәтлелек үзәге социаль хезмәткәрләре хәзерге вакытта Арча районы буйлап 250-гә якын ялгыз әби-бабайга хезмәт күрсәтә. Шул ук вакытта биредә балалар һәм гаиләләр белән эшләү бүлеге дә бар. Димәк, авыр хәлдә калган теләсә кем бирегә ярдәм яки киңәш сорап мөрәҗәгать итә ала. Авылда яшәүче 65 яшьтән өлкән булган кешеләрне хәзер диспансеризация узу өчен район хастаханәсенә махсус машина белән алып киләләр. Бүгенге көндә республикабызда 13 меңнән артык кешене без диспансеризация шулай инде үткәрдек өлкән кешеләрне, һәм алар бик шат, алар бик канәгать менә шундый чара булу өчен. Хастаханәдә өлкәннәрне махсус гериатрия бүлеге табиблары көтә. Безнең булганда 15 меңгә якын пенсионерыбыз бар. Без аларга шушы көннәрдә дә менә хәзер мотор итеп игътибар бирә алабыз икән, һәм аларга инде үзебездән
эште җылылыкны күпмедер җиткерә алабыз икән, мин аны бик дөрес эш дип саныйм. Шул рәвешле өлкәннәрнең гомерен озынайту гына түгел, яшәү сыйфатын яхшырту, авыру туганнарын тиешле тәрбия кылырга өйрәтү дә өстенлекле юнәлешләрнең берничәсе генә. Арча районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Европага иҗади сәфәр. Камалаларның Румыниядагы гастрольләре ничек уза? Люциана Тфулина күзәтте. Авыл уртасында әкият. Киләләр, карыйлар, тоталар, фотога төшәләр. Чирмешәндә яшь гаилә хыялларындагы ишек алдын булдырган. Аны Филүзә Хәмидуллина да күреп кайтты. Бүген премьер Алексей Песошин Кытайның Чэньду шәһәрендә узучы Сычуань форумында катнаша. Татарстан Россиянең бер төбәге буларак Кытай белән хезмәттәшлекне үстерүгә зур игътибар бирә диде ул үз чыгышында. Быел Кытай Халык Республикасы оешуга һәм безнең илләр арасындагы дипломатик мөнәсәбәтләргә 70 ел. Пекинда Татарстанның сәүдә-икътисади вәкиллеге эшли, Казанда Кытайның генераль консуллыгы ачылды. Сәүдә әйләнеше узган ел 628 миллион доллардан да арткан. Уңышлы эшләүче уртак проектлардан Хайр Рус индустриаль паркы быел кир юу машиналары җитештерүче заводта ачылды. Хәзер Алабуга махсус икътисади зонасында аммиак, метанол, карбамид һәм меламин җитештерү мөмкинлеген карыйлар. Бу атна ахырында Казанга дөнья күләм танылган архитектор, урбанист, ландшафт дизайнерлары киләчәк. Башкала World Urban Park бөтен дөнья конгрессын кабул итә. Австралия, Яңа Зеландия, Америка, Африка һәрге чараның географиясе бик киң. Антарктида белән айдан гына кунаклар булмаячак дип шаяртты бүген Наталья Фишман Бикмамбетова. Президент ярдәмчесе бу зур чара үткәреп мосаю түгел ди. Татарстан өчен файдасы булачак. Нинди икәнен Гөлнас Сайфетдинова белде. Аккыш, Кабан күлләре, Горький-Әмәт паркы район үзәкләрендәге ял мәйданнары 5 ел эчендә республикада 370 объект барлыкка килә. Әле кул тимәгән мәйданнарда җитәрлек. Аларны матур, уңайлы, шул вакытта табигатькә зыян килмәслек итеп үзгәртәсе бар. Шул ук Кабан буе бер өлешендә башланган үзгәреш ярның буеннан буена күчеп, 2 ярны җәяүлеләр күпере тоташтырачак. Аккыш күлен торгызу буенча 140 гектарда кулачлы эш башкарылды. Җәяүлеләр юлы яктырту җайланмалары да куелачак. Урманда шашлык пешерергә яратучылар зыян китермәсен өчен ял зонасын ничек оештырырга, Казан су ярлары да үзгәреш көтә. Безгә экологик инфраструктураны дөрес итеп җәелдерәсе була. Биотирлелекне саклап калырга кирәк. Монда халыкара тәҗрибәгә таянасы иде. Мексика, Төньяк Америкадан киләчәк хезмәттәшләребезнең бу өлкәдә тәҗрибәсе гаять зур. 120 белгеч меңнән артык делегат әйтик Сингапурдан парк эчендәге шәһәр ясаган архитектор киләчәк. Аның бакчалары ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегендә. Канадада шәһәр уртасындагы 11 километрлы кышкы юл проектының авторы да Казанга җыена. Кышны да кызыктырырлык итеп була бит. Алардан өйрәнәчәкбез. Өстәвенә хәзер халыкның таләбе артты. 5 ел элек нәрсәне дә булса үзгәртегез инде дисәләр, хәзер ничек кирәк икән үзләре әйтәләр. Без үз тәҗрибәбез турында да сөйләячәкбез. Кызыксынучылар бар. Шул ук Мөслимдәге парк турында без халыкара экспертлар белән дә уртаклаша алабыз. Мы приехали издалека, из Ханты-Мансийского округа. Просто отдохнуть, посмотреть, слышать, что Казань очень красивый город. На самом деле это так. Здорово, прикольно. Все интересно и достаточно уютно. Казанда яшь архитекторлар җыены да узачак. Бу юлы ул сәнәгать мәйданнарын үзгәртүгә багышлана. Катнашучылар сантехприбор һәм Казанның порт элеваторын үзгәртү проектларын тәкъдим итәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Кальцо сәүдә үзәген төзекләндерү буенча конкурста җиңгән проект бар, әмма ул бәхәс уята. Ни өчен? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Патриотик тәрбиягә өстенлек бирергәме, әллә инде туган якка мәхәббәт уятыргамы? Татарстанда киләсе ел өчен яңа лагерьларның программалары хәл ителә башлады. Балаларның кайда һәм ничек ял итәсен Татарстан хөкүмәте билгели. Егет һәм кызлар үзләренең булачак һөнәрләрен ял иткәндә ни рәвешле сайлаганын исә Руслан Хөснетдинов күрде. Быел республиканың профильле сменаларында 70 меңгә якын бала ял итә. Программалар шактый төрле, IT-технологиялар, робототехника, туган якны өйрәнү. Киләсе елда балаларның ялларын тагын ничек тә кызыклы итәргә бүген тәрбиячеләр шул хакта сөйләшү өчен җыелды. Әлеге роботны байтик лагерына йөргән балалар ясаган, хәтта бүлмәдә кеше булмаганда караклардан саклый торганы да бар. Егет һәм кызлар булачак һөнәрләрен күпчелек очракта ял иткәндә сайлый икән.
IT-лицейлер сөйлейлер. И андары дальнейшем университетларына сөйлейлер. Программист булалар. Димәк, җәйге ял вакытында аларга һөнәр сайларлык юнәлеш тәкъдим итәргә кирәк. Шуңа да программаларны заманга яраклаштыралар. Даже пальцев 5. Да, вот они уже решили все-таки. Татарстанның 72 мәгариф оешмасыннан 160 төрле программа бүген шуларны халык алдында якладылар. Әйтик, ДОСАФ аэропрограмма тәкъдим итә. Офицеры, они имеют как раз образование в части психологии. Парашюттан да секрелер, самолетта да эшләр, марш-бросоклар, военно-тактическая подготовка. Республикада лагерьларны ремонтлау программасы эшли. Моңарчылар совет чоры мирасы булса, хәзер тагын да уңайлаталар. Президент эштәлегендә тышкы күренешенә туры китереп тулыландыру бурычы куя. Какая задача сегодня стоит перед коллегами? Безнең хезмәттәшләребез алдында зур эш тора. Лагерьнең эштәлеген төзү, тәрбиячеләрне туплау, методик әсбаплар булдыру, әйдәманнарны дөрес сайлау, һәрберсенә җитди карарга кирәк. Интеллект үсеше дә булырга тиеш, физик үсеш, мәдәният үсеше дә булырга тиеш, һәм дә инде алар физкультура белән шөгыльләнергә тиеш. Киләсе елда балалар нинди программа буенча ял итәчәк, иң яхшыларын иртәгә игълан итәчәкләр. Руслан Сындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Аларның капка төбенә хәзер бөтен район балалары җыела. Чирмешәннең Әмир авылында яшәүче Тимирҗановлар читтән ярдәм көтеп тормыйча үзләре балалар мәйданчыгы төзегән. Кул астында нәрсә бар шуның белән. Тырышлык бушка китмәй. Республикада иң кунакчыл ишегалды конкурсында җиңеп тә чыкканнар. Берничә төрле атынгыч аллы-гөлле уенчыклар әйтерсең әкияти дөнья. Тимирҗановлар ишек алдында уйнар өчен хәтта күрше авыллардан да балалар килә. Каждый день прихожу, играю тут, катаюсь. Все нравится. Карусель, павлин, пальмы. Тимирҗановлар күп балалы гаилә. Бу эшкә кызлары һәр вакыт күз уңында булсын дип тотыналар. Павлинның баштан кыш уйнайында менә бу таҗын җыйдык. Аның һәрбер менә бу бутылкасы, таҗы бер бутылка. Тәвиз кышының койрыгын ясар өчен генә дә 300 шешә кирәк була. Әлеге ишек алдын кул астындагы әйберләрдән җыйганнар, күбесенчә пластик шешәләр кулланганнар. Пальма агачлары, сакура, алма агач, һәммәсенә дә 3000 нән артык шешә китте ди хуҗабикә. Хәтта менә бу кыйманы да пластик шешәләрдән җыйганнар. Диге музейга барган кебек киләләр, карыйлар, тоталар, фотога төшәләр. Бөтен Instagram тулыдыр инде. Хәзер пластик шешәләр аяк астында аунап ятмый, аларны бөтен авылдан җыялар. Алар яңалык ясый ишек төпләрендә. Һәр елны аларның уже ярты язда алмалары өлгергән була. Базыларны буядык. Карушилне ятып буядык инде олы булсак та. Ятиләребез инде ниләр белән сварка эшләре белән эшләделәр. Мәшәйт төптән чыгасында. Киләсе елга дип яңа кышлар да ясый башлаганнар. Тагын да зуррак әкияти геройлар урнаштырмакчылар. Безнең Ишегалды республика конкурсында җиңү яуларга да өлгергәннәр. Иң кунакчыл капка төбе хәзер аларныкы. Шимшан районыннан Фируза Хәмидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Октябрь ахырында Россиянең 5 төбәгендә бөтен дөнья пара музыка фестивале узачак. Монда физик мөмкинлеге чикле балалар катнаша. Гала-концерт 30дан артык чыгыш тәкъдим ителәчәк. Татарстандан 3 кыз яклый. Шуларның берсе Түбән Камадан Мәликә Хәдиуллина. Ул ишарәләр белән җырлый. Бөтен дөнья пара музыка фестивале 10 ел элек уздырыла башлый. Башта Мәскәүдә генә, хәзер Россиянең 50ләп төбәгеннән катнашалар. Әнә чечен кызы Саала Хизриева туган телендә моңланса, Свердловск өлкәсеннән Антон Белкин үзәккә үтерлек итеп шигырь сөйли. Кто ты? Трус? Татарстанны фестивальдә быел Түбән Кама кызы Мәликә Хәдиуллина тәкъдим итәчәк. Бу чыгышта иң мөһиме куллар. Нәкъ менә алар ярдәмендә 15 яшьлек Мәликә бөтен хис кичерешләрен аңлатып бирә. Ишарәле җыр күңелләргә үтеп керә. Дөрес, кыз аны үзе ишетми. 4 яшендә Мәликәнең йөрәгенә операция ясыйлар. Шуннан ул начар ишетә башлый. Миңа ишарәләр белән җырлау ошый. Чөнки мин аны башкарганда көйне бөтен җаным, тәнем белән сизәм. Гәүдәм белән идарә итәргә өйрәнәм. Мәликә музыканы вибрация аша кабул итә. Тамашачыга шулай итеп җиткерә дә. Республика, Россия һәм дөнья күләм конкурслар җиңүчесе дә ул. Пара музыка фестиваленең максаты физик мөмкинлеге чикле булган талантлы балаларны ачыклау.
Шул рәвешле физик мөмкинлеге шикле булуга карамастан җирдә бөтен кеше бер тигез икәнлекне күрсәтергә телиләр. Мәликә ул арада көнгә 4 сәгать репетиция ясый, 4-5кә укырга да өлгерә. Дуслары исә төп тамашачылары. Ярдәм дә итәләр, киңәш тә бирәләр. Октябрь ахырында алар Татарстан өчен, Мәликә өчен җан атачаклар. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Казанда Шымбай фест фестивале башланырга тора. Ул 23 октябрьдә Курчаклар парады белән ачылып китәчәк. Биредә чит ил артистларының спектакльләрен рус телендә уйнавын һәм марионетка театры чыгышын күреп булачак. Татарстан нинди әсәрләр тәкъдим итә? Чулпан Касыймова белеп кайтты. Курчак театр артистлары Шымбай фест фестивале ачылышына әзерләнә. Күргәнебезчә, хәзер сәхнәдә бик кызу. Артистлар бер рольне уйнап кереп, икенчесенә әзерләнә. Шул арада декорациялар да алмашына. Быел фестивальгә Франция, Италия һәм Россия төбәкләренең әйдәп баручы курчак театрлары чакырыла. Спектакльләр балалар өчен генә түгел, олылар өчен дә уйналачак. Өлкәннәр өчен спектакльләр күбрәк. Кызганычка каршы бездә ул әле тәрбияләнмәгән, курчак театры өлкәннәр өчен дә була дигән әйберне безгә ул әле читрәк. Шуңа күрә бу киләчәктә безнең театрыбызның эше өчен дә бик зур ярдәм булыр дип уйлыйм. Спектакльләр әкият курчак театрының кече һәм зур залларында уйнала, көнгә 4 әсәр куелачак. Аларны театр белгечләре белән беррәттән балалар да бәяли, укучылардан торган жюри составы да әзерләнгән. Һәр чыгыштан соң фикер алышулар һәм мастер-класслар. Казан бит инде ул безнең театраль шәһәр. Һәм ничек тамашачылар кабул итәләр, алар үзләре дә аны аңлап, бик нык дулкынланалар. Менә Красноярский театр 2 көн алдан килә үз акчаларына. Әкият курчак театры 2 спектакль тәкъдим итә. Бу Солтан патша турында әкият һәм җырла курай уйна Шымбай әсәрләре. Бу юлы Шымбайны башка яктан ачарга мөмкин булачак. Аны Санкт-Петербург режиссеры Светлана Дорожко куя. Күбесенчә бу спектакль ул менә башка милләт кешеләренең безнең милләткә карашыдыр. Чөнки монда безнең әкиятләр икенче төрлерәк, аларның күрүенчә безнең фольклор, безнең җырлар, безнең уйнаулар, алар инде үз карашы белән куелган спектакль. Шуңа да бу курчак та үзе шундый сәеррәк күренә. Шымбай фест фестивале 20-ннән 28 октябрьгә кадәр дәвам итә. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Җәйнең бер көнендә очрашырбыз. Камал театры артистлары Бухарест тамашачысын әнә шулай дип бу спектакльне чакыра. Казан артистлары Румыниядә халыкара театр фестивалендә катнашалар. Йон Фосс әсәре буенча куелган җәйнең бер көнендә спектакльне тәкъдим итә. Репетицияләрен хәбәрчебез Люциана Фулина күзәтте. Бухарестан безнең материал. Румыния баш каласы артистларына әнә шулай чын мәгънәдә җылы каршы алды. Яңгырлы Казаннан кояшлы Бухарестка килеп төшәләр. Хәер, җылы мохит фестивальнең үзендә дә хөкем сөрә. Fest in the Boulevard, ягъни бульвардагы фестиваль. Әлге театраль җыен моннан 7 ел элек Румыниянең Нотра театры тарафыннан оештырыла башлый. Һәм аның исеме турыдан-туры театрның урыны белән бәйле. Беренчедән ул Румыниянең актеры Константин Нотра исемен йөртә, икенчедән әлеге театр Бухаресттагы иң зур бульварларның берсендә урнашкан. Am cunoscut pe directorii Teatrului Academic Tatar din Kazan. Камал театры белән без күптәнге хезмәттәшләр. Әле быел гына Казанда булып Нәүрүздә катнаштык. Хәзер сезнең коллективны үзебездә күрүебезгә бик шат. Вроде нормально. Фестиваль үзе берничә мәйданчыкта уза. Камаллылар мисал өчен күршедәге Адеон театрында чыгыш ясаячак. Аңа кадәр декорацияларны урнаштырасы. Аларны Казаннан ук алып киләләр. Шушы декорацияларны тиягән фура бөтен Европа буйлап бер атна дәвамында бирегә килеп җитте. Сәхнә бизәү һәм ут куйга 8 сәгать китә, әмма иң катлаулы актерларга алар яңа залга күпкә тизрәк ияләшергә тиеш. Репетициягә вакыт аз бирелгән. Спектакльгә менә ничә 5 сәгатькә репетиция эшлибез. Яңа сәхнәгә әзрәк ияләшәбез. Теге каушаулар китмәсәк, без каушамаска тиеш, чөнки без татарлар. Җәйнең бер көнендә спектакль моңа кадәр 4 төрле фестивальдә тәкъдим ителгән, шуның өчесе халыкара, әмма Румыниядәгесендә беренче тапкыр. Тагын беренче сәгатьтән Камал артистларының уйнавын Бухарест тамашачысы да күрә алачак. Спектакль инглиз теленә тәрҗемә белән бара. Люциана Фулина, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы, Бухарест. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Безнең Камал театры артистларына уңышлар. Хочешь получить «Ладу» за наличный расчет выгодно? Тогда тебе в автоцентр «Парус».
Ихтибар. Фармленд даруханәләрендә 10% феноменаль кэшбэк. Ташламалар саклана. Кил, сатып ал. Фармленд белән экономияле. В октябре Datsun от 370 тысяч рублей. Зимняя резина и 50 тысяч на сервис в подарок. Если Datsun, то в марке 4 пятерки, 3 семерки. Канавто увеличил выгоды на автомобили «Лада» до 205 тысяч рублей. Успейте обменять свой автомобиль и стать владельцем новой «Лада» от 4900 рублей в месяц. Канавто, Сибирский тракт 48. Приглашаем специалиста водохозяйственной отрасли на выставку и конгресс «Чистая вода» с 17 по 19 октября на Казанской ярмарке. Глобальное снижение цен в автоцентре «Марка» на Чуйкова. Новый Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. 23-24 октябрь Тинчурин театры 86 сезонның бірінші премьерасы Салават Әбузәров әсәре буенча куелган «Хыялый» лирик комедиясы. Билетлар сатуда. Яш чикләве 12+. Хочешь «Ладу» по программе «Трейд-ин»? Пожалуй, лучший трейд-ин в автоцентре «Парус». Гүзәл Уразова, Ильдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 4 октябрь Ижевск, 5 Пермь, 6 Екатеринбург, 7 Челябе, 8 Төмән, 9 Тобольск, 10 Нижневартовск, 11 Нефтьюганск, 12 Ноябрьск, 15 Сургут, 16 Нягань. Болгар радиосы тәкъдим итә. 26 октябрь, Казан, Пирамида. Үткәннәр сагындыра. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Даниэл Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча, киләсе тәүлектә температура көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда яңгырлы 4 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн көтелә, яңгыр явачак 5 градус җылы. Төньякта Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида яңгыр көтелә, температура шулай 5 градус җылы. Төньяк-көнбатышта Арча Кукмара Балтачта урыны белән яңгыр 6 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар буай Чүпрәледә шулай яңгыр явып үтәчәк, җылылык 6 градус. Чистая Нурлатмамада Чирмешан халкын явым төшемнәр көтә, 7 градуска кадәр җылы була. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юлыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыртугыда хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциясының кирәге калмый. Башкалабыз Казанда урыны белән яңгыр явачак, температура 4-6 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Green Truck комплексы ул саф һава белән янәшәдәге елга. Ул Совет районындагы хукук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелүче йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр.
ЮИТ-га шалтыратыгыз 233-03-03. Ваши дети растут, и ЖК «Грин» тоже. Трехкомнатная от 67 тысяч рублей за квадратный метр. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните в ЮИТ 233 03 03.